Горной лугар бир саңа общественный түмсүс рахтанита йөрүләк быһыга болла. Манна биһиге устар беләк битсырытта. Россия иялері общественный хамсахан дойдурдунен үлелер. Бу күннерге горной лугар саңа түмсү йөрүләк быһыга байгага үгүс иен үтүмтә. Түмсү салаячытынан Туяр Андрееванан үгүс буланна хүләнегитарга турунна. Бехенче ченнәхпит, онтон имедәсе кеңи дурохпут. Жекерген ие ого политикатын поддержкалан биги общественное движение быгытнан көмө болабыт. Отон опсайнан үлебит бигена проектный булуктак. Здоровая мама, здоровый ребенок ден проектный лехтак бит. Сүрәхтәне киетигә үгүс ие кәлән йөрүтүн үлестен ытыллар тәрәһенәргә кыттар багатын билләрдә. Йөрүләк күн сонун тәрәһененән жекерген хартыскатын күрәгә болла. Кыйлактар антураж фотосолонга жекергененән босхо түһәркәхтаннылар. Эне фотолик виден сонун күрәгә WhatsApp нөңө билбитим, онна боллагына каз биди жекергенгә маннык хартыскалар, история кәрәһәтләре бар булалар. Ол курдук бихе семья бутыр бу. Төнче тагыс үстәрдән тагыс соллакка мен ием Альбина Трофимовна Попова bir sahan tolarıgar manna jekергenen yetinen agatnan onna ubayın kıtta bu bor alahıgar agata min ehem Trofim Dmitrievich uçtalından andan kelbiter orovna bu tüspe kartskalara barabit bu o kartskanı ağaldım. Manatağının күн көбәйелер бәйләрен сатабылларынан астабы тастарын арахын, оңоқтарын аукциона тәрелінне. Кирбі түп қарчы ұтылар тәрәхінерге көмі болуға. Биге туруктак жекерген олого уйгута иеттен тутулуктак. Бир сананы түмер саңа түмсү үгүс үтөнү тоскояр кескиллях. Елена Мосова, Ида Наговицына, Георгий Григорьев, Саха телевидениете, Горной.